Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез очрашу урыны Казан тапшыруын карыйсыз. Бүген бездә кунакта Бельгиядәге татарлар җәмгыяте рәисе Лилия Вәлиева. Лилия ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Менә шушындый катлаулы чорда Казанга кайту бәхетенә ирешүегез белән без сезне хәтта котлыйбыз. Бит. Бик әйбәт булган әле, менә кайту юлларын тапкансыз, кайту мөмкинлеген тапкансыз. Ничек хәлләрегез, ничек яшәп ятасыз? Biz инде канатланып кайтабыз туган илебезгә. Ходай Тәгалә юлларында ача, киң иттереп, тигез иттереп, шунарга без бик рәхмәтлебез, бик шатбыз. Аллага шөкер, һәрбер туганнарыбызны, дусларыбызны күрә алабыз Казаныбызда. Аллага шөкер. Бельгиядәге татарларыбыз ни хәлдә? Алар кайнар сәламнәр җибәрделәр. Менә исемнәре күп инде аларның, тизеп китергәм инде. Һәрберсе күңеле белән Татарстанда, Казанда үзенең тарихи илендә сәламнәр җибәрделәр. Лилия, хәзерге вакытта Бельгиядә күпме татар? Безнең сан бер төрле 500 дип без санап барабыз, чөнки 150 хат җибәрәбез, электрон хат. Без уйлыйбыз, бер гаиләдә 3 кеше дип, эшне шул 150-гә тапкырлыйбыз да, статистический погрешность ясыйбыз да 500-гә әйләндерәбез. Шул шама. Әле бу теге исәптә булганы гынадыр инде. Бәлки әләрнең сезнең белән элемтәдә булганнары да шактыйдыр. Яңа кешеләр килеп чыгалар. Кемдер Татарстаннан килеп урнашкан эш беләнме, ниндидер вакыйга, гаилә вакыйгасы белән, һәм хәтта кешеләр китеп тә бара. Минус, плюс шушы средний уртанча 500 кала инде ул. Менә сез бит инде бик актив төрле чаралар үткәрәсез, Лилия. Без инде сезнең чараларыгыз хакында үзебезнең конгресс сайтында да куеп барабыз. Шулай да менә иң яратып үткәрә торган татарлар белән бергә җыелып уздыра торган ул нинди чара? Ул шәй шу, әлбәттә. Сабантуйлар алар милләтне берләштерер өчен һәм милләтебезне таныштырыр өчен Европага. Ул безнең өчен эш, вазифа. Менә шәй шу инде ул күңелле очрашу. Менә ул шәй шу генә булып калмый бит ул барыбер. Менә анда нәрсәләр эшләргә күбрәк тырышасыз? Ниндирәк темаларга фикер алышасыз? Тагын менә ниндирәк шөгыльләр белән анда тагын шөгыльләнәсез дип әйтимез инде. Уртаклашам Казаннан алып кайткан сувенирлар, китаплар, журналлар белән алып киләм инде үзем белән. Димәк, ул бер хәбәр инде үзеңнең тарихи илеңнән. Хатыннар пешереп киләләр татар милли ашларын, чөнки һәрберсенең уңганлыгын күрсәтәсе килә. Мин әле онытмадым диясе килә. Яисә ул интернеттан яңа рецепт тауып килгән. Уртаклашабыз үзебезнең осталыгыбыз белән. Аралашабыз, балалар кая урнашкан. Димәк, инде ул ниндидер досьены алып бару, истәү, яңалык истәү, мәгълүмат истәү. Хәбәрдар булып тору бит инде ул, әйме? Кем иләнгән, исеме нинди, мулла чакырганнармы, исем кушканда, нинди һөнәр алып калалган, шушы хәбәрләрне уртаклашабыз. Менә сез әйттегез, иләнгән, мулла чакырганмы дип. Менә үзебезнең йолаларыбызны сакларга тырышалармы? Шундый никахлар укытып. Ул Европада яши кеше, бары шунда яраклаша. Бездәге татарлар Урта Азиядан килгән татарлар. Алар менә төп Татарстаннан түгел. Аларга тигендә дә эләкмәгән бик күп йылалар инде. Ләкин күңелдән ниндидер бер ырлык әбиләре дәвәниләре салып калдырган, ул ырлык югалмаган һәм алар тырышалар яшь балаларына, үзләренә гырыф-гадәтләре буенча никах укытырга. Миннән сорыйлар шул вакытта калфаклар, түбәтәйләр. Мин инде зур сумка белән алып киләм, яисә килеп алып китәләр. Тырышалар инде үзләренчә. Лилия, сез бит әле Татарлар газетасында аласыз. Менә ни дәрәҗәдә Татарлар газетасы безнең Бельгиядәге татарлар арасында популяр укыйлармы? Сорыйлармы? Ул баштан берничә ел элек татар хәбәрләре булып килә иде. Халкым минем. Без аны номерлап, тикшереп, иеп бара идек һәм таныш кешеләр булган мәкаләләрне кызыллар белән сызып, билгеләп индем. Аннары соң мин уйладым, нигә әле мин шулай эгоист булып утырам.
татарларга илтә башладым үзем. Һәм ул бер сәбәп тә булды очрашуга. Һәм конвертны ачмыйм. Алар үзләре ачалар ул зур конвертны. Һәм туган иленнән шундый кайнар сәлам килгән кебек, елап ул конвертны ачалар. Күңелләренә, күкрәкләренә кысып, аны гәзитне инде зур сувенир итеп укып саклап, хәзер яшиләр. Bir küpür buldu indi ol bizge. Rəhmət yapsın sizge. Belki ol sizge isteme iştir. Bizge ol pek kadirli bülek. Oy, mine bu жылы сүзләрегез bizge indi bu gazetini tağın da tırışıbırak, tağın da yaratıbırak çıgarga şulay qanat istibit әлі. Әлі mine avgust, iyul ayında Голландияда işraştık. Ondagi tatarlar bilen. Hem min alarga da aprel, may sanların alıp bardım. Onda Said Muhamedjanova turunda bik matur mekeleler yazılgan idi. Kişiler әлі iste, onun bizge Brüsselga kelip jırlaganları. Şuşu gazetini alarga bülye gittim. Rotterdamga alıp barıp. Mine bitmişik. Mine onda ul tatarlar bilen nindi maksat bilen işraşkan idiniz? Ansını da aytıp ötüksü әлі. Bizning her yılını şul koronaga xatlıydı uyuşturaydık. İspanya'da balalar lagerin. Hem yaş aileler alar bireler üz balaların bizge. Şulay ettirip biz tuganlar şahaman elimtede. Şuşu gazetlerini indi bir istelik gibi alıp bardık güçten eşke. Liliye, mine bu lagerlarga ayrım tuktap ketegeli. Gümmen İspanya'da sizning tırışlık bilen uyuşturula bitindi lagerler. Hemanda şul hatlı popülerlaşıp gitti bitindi ol. Bıyıl kızganış ol uyuşturu mümkünlüğü bulmadı. Anlamam şey bit. Lakin ol yukka çıkmadı. Ol biteli hamanda var. Onun İspanya'da binası da var. Avrupa'da onun balaları da üsüp kile. Hem bizning dostlukta var. Onun bütün bazı elementleri hamanda var. Просто mine bizge komanda gerek. Eyde açıldı. Barıgız hem biz onu şunda kabatlayıp yanartıp jiberemiz. Mine ol lagerde Liliye biz bitinde mığa kadar koyulgan videolar aşağı, sizin jibergen yangalıklar aşağı bilemiz. Onda nindigine kızık şaralar ötkerilmey balalar arasında iyi bit. En mühimi onda bit tatar balaları gına tugel. Başka millet balaları da rahatlanıp bizning tatar mühitin üreneler. Tatar jırların üreneler. İyi bit. Mine ol balalar onda şıraklı lekken bala tugel bitinde. Biz bik katı saylayız balalarını. Ata-anaların bileyimiz alarının. Eğer de bilmesek, kışkı aylarda küp işraşabız, tanışabız. Çünkü onda şit bala kirerge tiyiş tugul. Biz tatar mühitimizni yugaltırga tiyiş tugul. Ul bit kommerçiski proyekt tugul. Ul akşa için işlenilmey. Ul dostlukni nıgıtır için işlene. Belgiyanın, ise Gollandiya, Almanya gailelerinden kelgen balalar, olar Tataristan'ı yaratatırgan kişiler bulup üseler. Gelecekte institutlarda diplomlar algaç, hüner algaç, olarga nindidir ekonomik yaktan birer proyekt kelip çıksa Tataristan bilen, olar indi ezir Tataristan bilen dostluk revişinde işlerge. Olar gatovi sizge kadrlar iyi. Ул бит инде менә Татарстан турында белеп үсә дигән сүз. Татар халкы турында, аның икътисады турында да гомумән Татарстанның нинди республика икәнен белеп үсә дигән сүз. Менә бу балалар лагерга килгәндә ниндирәк һәм лагердан кайтып киткәндә нинди хисләрне кайтып китә? Безнең бер катнаш гаиләдән малаебыз бар, Саша исемле. Ул аның әнисе дә татарча күп сөйләшмәгән инде. Ләкин ул татарча cümlelerini öğrenip enisine şaltırataydı. Eniyim, tuturma, bireli, zinhar. Şulay enisin kilep koydu, marojinini tizrek, kübrek enisinden sırap alırga indi. Min hazır eniyimden bilen nişik marojinini tundırma deyip sırarga. Anlarsın bir Kongo ilinden bizge bir kız kile. Birinci 10 күнгә генә тест кебек беренче елны алган идек, чакырган идек. Belki ул безгә килешмәс, belki ул сагынып китергә тырышыр. Ләкин ул кайтты да ата-анасына беренче елны.
Zinhar meni җибәрегез икенче елга да. Елап сорады. Шуңа күрә әтисе килеп безнең гаиләгә сорады. Ул сорый 2 айга, икенче елга мөмкин булмас микән? Без ризалаштык, чөнки ул характеры белән дә туры килде. Николь исемле кыз. Аның төсе дә күренеп тора, ул Конгодан икәнлеген. Һәм менә бу пандемия чагында без аны сорамадык та, аралашмадык та, ләкин ул үзе интернеттан туган тел җырын тауып, минусовкасын җырлап безгә бүләк итеп җибәрде. Менә апрель аенда инде. Без шок каттык. Менә без кайсы вакытны сырыйбыз татарлардан. Әйдә Тукайга нәрсәдер язып җибәрәле, Муса Җәлилнең туган көне, әйдә искә төшерәле шигырьләрен диеп. Ул кыз чын күңелдән үзе җырны тауып, кабатлап, репетировать итеп җибәрде шушы җырны. Без шок каттык инде. Менә нинди тәрбия лагерда. Intuhantel imaturtel et kemenke intelen dünyanda kuner sebedem sintuhantel orkılım dünyanda kuner sebedem sintuhantel orkılım in ele gul tu bele ektem bişekte külleken anlara tuner buya kenhikeye söyleken anlara tuner buya kenhikeye söyleken. Bu bik motor күренеш Лилия, һәм инде киләчәктә дә бу лагерь гомерле лагерь булсын иде. Дәвам итәргә язсын иде. Менә шушындый балаларыбыз өчен оештырылып, ул гомумән, ул бит хәзер Татарстанда да бик күпләр беләләр. Моннан анда барып ял итәргә теләүчеләр дә бар. Испаниядә менә шушындый татар балалары өчен лагерь бар дигән сүзләр. Ул безнең гаилә лагере. Аны посольствода, Рәсәйдә, Мәскәүдә бернинди катнашы юк. Безнең ял итә торган йортыбыз бар Испаниядә, һәм үзебезнең личный бинабызны без шушы лагерьга ишекләрен, капкаларын зур итеп ачабыз. Чөнки безнең теләгебез милләтебезнең телен, гәреф-гадәтләрен, җырларын, биюләрен югалтмаска. Әлбәттә, минем үземнең кызым да катнаша, ылы кызым да, ыныгым да, үз балам да. Ансыз булмый, бу гаилә форматында эшләнелгән чара. Менә ничек безнең элекке балаларыбызны авылга китереп бирә идек дәвәнигә, нәкъ шушы форматта без аны эш алып барабыз. Менә кызларыгыз турында сүз чыккач, Лилия аларында әйтеп үтик инде. Регина сезнең уң кулыгыз булып, хәзер инде улы кызыгыз, ул сезгә ярдәм итә, ул яшьләр белән дә эшли. Туган телебездә чип-чиста итеп, матур итеп сөйләшә. Име бу әни өчен зур горурлык. Шулай бит. Аллага шөкер. Лилия. Кичкенә кызыгыз ничегрәк? Кичкенә кызыбыз татарча сөйләшә шушы лагерьга. Рәхмәт яусын. Мин бит аны гомумән уку вакытында әс күрәм. Алар бит иртүк китәләр, соң кайталар. Анда бит пышмак теле генә кала. Ашадыңмы? Утыр. Кисеп бирәмме? Нәрсә ашыйсың? Шушы бик гади тел, пышмак теле. Мәдәният тәрбиясе ул менә шушындый чаралардан килә. Бәйрәмнәрдән, лагерьдан, Казанга кайтудан. Амили кызыбыз безнең бик матур бии. Әле декабрьдә кайткан идек бер бәйрәмгә,
туганнар арасында ул милли киемнәрдән милли биюне бик матур иттереп күрсәтте. Мондагы бию ансамбле белән бергә инде. Максатыбыз таптык бер кыз. Брюссельдә әле бу яңа гына сентябрьдә ул рус кызы, ләкин ул Азнакайдан чыгышы аның бер татар милли ансамбле оештырырга дип башладык инде октябрьдә ул эшне. Алла бирсә, бәлки әле кайтырбыз ул ансамбль белән Казаннарга да. Бирсен Ходай, бирсен Ходай. Кичкенә аныгым Әйшә исемле, аны да татар китаплары белән бергә тәрбия алып барабыз. Бирсен Ходай, Лилия, менә шушындай сезнең матур хәбәрләрегезне ишетү ул үзе бер күңелләйме? Сез бит әле менә Казанга кайткашында йөгереп шушында конгресска килдегез. Шушында безнең җитәкчелек белән очрашасыз. Нинди планнарыгыз белән уртаклашасыз? Киләчәккә нинди планнар бар? Беренчедән, безнең максат югалтмаска инде нәрсә эшләгән базисны, булдырган хәзинәбезне югалтмаска, безнең араларны Европа татарлары белән. Чөнки кеше белән әз генә аралашмыйча торсаң, менә үз туганың белән дә элемтә югала. Аралар ерагая. Ерагая, салкыная. Беренчедән безнең максатыбыз менә шуны югалтмаска. Инде икенчесе яшь үсмерләр белән, яшьләр белән эшне алып барырга. Амин. Менә шушы барлык хыялларыгызда тормышка ашсын. Инде менә бу пандемиялар бетеп, аларны җиңеп, кабаттан матур чараларны рәхәтләнеп бергә җыелышып үткәрергә язсын. Һәм әлбәттә без сезнең кабат Казанга кайтып йөрүегезне теләп калабыз. Зур уңышлар телибез. Һәм бүгенге әңгәмәдә катнашуыгыз өчен Лилия, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур сезгә. Рәхмәт бик зур милләтебез, Казаныбыз, Татарстаныбыз. Горурланабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта Бельгиядәге татарлар җәмгыяте рәисе Лилия Вәлиева иде. Тапшыруны Әнҗи Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.